Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Ир-егетнең изге бурычы. Илебездә хәрби хезмәткә көзге чакырылыш башланды. Безнең военкомат хезмәткәрләре. Алар инде бүгенге көндә ныклы шушы юнәлештә, патриотизм юнәлешендә, егетләрне армияга хәзерләү юнәлешендә зур эш башкаралар бүгенге көндә. Мәктәпләргә баралар. Куркыныч та, авыр да хезмәт ияләре. Калабызда җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Малайыгыз, туганыгыз юк дип әйтү бик читен, бик авыр. Вообще, кеше кайгысы күрү, алар белән бергә кайгырып китеп авыр инде. Эшләүче яшьләр үз осталыкларын күрсәтте. Әлбәттә, безнең Заман фестиваленең зональ этабы узды. Үзебезне бик матур итеп күрсәтергә теләдек, тырыштык. Безнең номер шаян кызлар иде һәм без кызлар белән бер матур егетебезне бүлештек. Бер сәхнәдә. Ознакай районы хәрби комиссариатында көзге чакырылыш старт алды. 2024 елның чакырылыш кампаниясе елның соңгы көнендә 31 декабрьдә тәмамланачак. Армия сафларына китергә теләк белдергән егетләр белән безнең коллегаларыбыз аралашты. Комиссиядә район җитәкчелеге, хукук саклау, сәламәтлек саклау учреждениеләре вәкилләре, мәшгульлек үзәге, хәрби комиссариат бүлеге белгечләре катнашты. Алар бүгенге көндә илне сакларга әзер. Без барабыз дип торалар. Менә шушындай егетләрне тәрбияләгән әти-әниләргә, шушындай егетләрне тәрбияләгән мәктәп коллективларына мин инде олы рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм әлбәттә үзебезнең военкомат хезмәткәрләре. Алар инде бүгенге көндә ныклы шушы юнәлештә, патриотизм юнәлешендә, егетләрне армияга хәзерләү юнәлешендә зур эш башкаралар бүгенге көндә. Мәктәпләргә баралар. По сравнению с весенней призывной кампанией. Язгы чакырылыш белән чагыштырганда сизелерлек үзгәрешләр юк. Шул ук кагыйдәләр буенча узачак. Исегезгә төшерәм, хәрби хезмәткә чакырылу яше 18 яшьтән 30 яшькә кадәр. Увеличен с 18 до 30 лет. Чакыру пунктына беренче утырышка килгән егетләр арасында Ознакай егете Айдар Шәрәпов та бар. Ул күтәренке кәеф белән хәрби хезмәткә китәргә теләген белдерде. Отучился в Бугульминском машиностроительном техникуме. Бөгелмәдә машина төзелеше техникумын тәмамладым. Заводта эшләдем, шунда ук практика үттем. Мин президент полкына сайлап алу уздым. Комиссия каршында булдым һәм сайландым. Беренчедән физик торышны тикшерәләр, сәламәтлек, гәүдә авырлыгы, буй озынлыгы карала. Физическое состояние, здоровье. Айдар даими рәвештә көн саен кимендә 1 сәгать спорт белән шөгыльләнә. Тәүлегенә 10 000 адым ясый, кулинария белән дә кызыксына. Комиссия утырышында аның әнисе дә катнашты. Мы сможем его поддержать. Безнең улыбыз бу көздә армияга китә. Без ирем белән аңа теләктәшлек белдерәбез. Чөнки һәр ир-егет моны үтәргә тиеш. Чын ирләрчә намус белән хезмәт итүләрен телибез. Без көтәбез. Еще пожелать. Мы ждем. Егетләр хәрби хезмәтне 12 ай дәвамында үтәчәк. Армия сафларын азату октябрь уртасында башлана. Быел илебезнең кораллы көчләр сафын Ознакай районыннан барысы 70-тән артык егет тулыландырачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ел сайын 5 октябрьдә җинаятьчеләрне эзләү хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бу өлкә бүлекчеләренә быел 106 ел тула. Нигез салынганнан бирле җинаятьчеләрне эзләү хезмәте күп кенә реформа һәм үзгәрешләр кичерә. Яңа чакыру һәм шартларга җайлаша. Ләкин җинаять эзләүдә үзенчәлекле характерлы кешеләр, гаделлеккә һәм дөреслеккә чын күңелдән омтылучы үз эшенең профессионаллары хезмәт итүе үзгәрешсез кала. Шул уңайдан Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегендә тантаналы чара узды. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Отрадно слышать, что за последние годы наш отдел по своей группе по эффективности занимает хорошие места.
Hünəri beyramni belgilab o'targa birga politsiya xizmatkorlari da, xizmat veteranlari da jilgan. Yuqori әзерлек dərəcəsinə һәм махсус күнекмәләргә ия булган оперативниклар җинаятьләрне ачу өчен мөмкин булганның барысын да эшлиләр. Бүлек башлыгы полиция полковниги Алима Такулов белгиләп үткәнчә, аларның эше белем һәм осталыктан тыш зур чыдамлык таләп итә һәм җинаятьчелеккә каршы көрәшкә бәяләп бетергесез өлеш кертә. Ул оператив хезмәт эшчәнлегендә уңышка ирешкән хезмәткәрләргә ведомство бүләкләре тапшырды һәм бәйрәм белән котлады. В первую очередь, уважаемые оперативники, оперативного фарта вам, удачи, чтобы вы всегда шли с поднятой головой, гордо. Ішкі эшләр министрлыгы ветераннары теләп истәлекләре белән уртаклашты. Ринат Ибрахимов җинаятьчеләрне эзләү системасында 24 ел эшләгән. Һәр заманның үз җинаятләре һәм кыенлыклары бар ди. Аның өчен эшендә иң катлаулы сынау үлем турында мәрхүмнең туганнарына хәбәр итү була. Мин менә шундый авыр отделда эшләгәч, семьяга әйтергә кирәк бит дөресен. Менә шунысы барып әйтүе, сезнең әтиегез малайгыз, туганыгыз юк дип әйтү бик читен, бик авыр. Вообще кеше кайгысы күрү, алар белән бергә кайгырып битеп авыр инде. Рифкат Әхмәтҗановның да хезмәте тынгысыз 90-нчы елларга туры килә. Аларның һөнәре батырлык, кыюлык, җаваплылык һәм теләсә кайсы вакытта кешеләргә ярдәмгә килергә әзер булуны таләп иткән. Һәм хәзер дә таләп итә дип уртаклаша ул. Җинаятларны эзләү подразделениесына килүнең, наверное, төп сәбәбе минем именно что бу подразделениеда менә как-то алдынгы дисәк тә буладыр инде, какой-то преданный менә тугрылыклы кешеләр теләкләрендә башка кешеләргә булышырга дигән теләкле кешеләр дип уйлыйм. Полиция хезмәткәрләре җинаятьчелеккә каршы көрәштә һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алып, стеллага чәчәкләр салдылар. Ішкі эшләр министрлыгы системасында бүген чираттагы һөнәри бәйрәм. 7 октябрьдә Россия Федерациясе ішкі эшләр органнарының штаб бүлекчәләре оешу көне билгеләп үтелә. Бу күренми торган, әмма мөһим хезмәткәрләр җинаятьчелек турындагы мәгълүмат буенча зур аналитик эш алып бара, стратегик чишелешләр эшләү буенча мөһим мәсьәләләрне һәм башка бик күп бурычларны хәл итә. Россия Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге хезмәткәрләренең берсе турында киләсе сюжетта сөйләрбез. 4 ел элек София Мәхсумова күңеле кушу буенча Россия Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенә эшкә урнаша. Эш юлын дежур частьта оператив дежур ярдәмчесе вазифасыннан башлый. Прослужила я в дежурной части год, познакомилась. Мин дежур частьта 1 ел хезмәт иттем. Безнең коллектив белән якыннан таныштым. Бүлекчеләре турында күп белдем һәм шулай итеп менә штабны сайладым. Миңа монда бик ошый, чөнки минем күңелем моңа ята. Миңа соннар, материаллар белән эшләү кызык. Безнең аша бик күп мәгълүмат уза. Асылда эш үзе бик кызыклы. Көн саен ниндидер яңалык. Большое количество информации здесь через нас проходит. В принципе, сама работа очень интересная, то что у нас здесь каждый день что-то новое. София Мәхсумованың эше нигездә исап-хисап теркәү дисциплинасында. Ул җинаять эшләре кузгата, материалларны терки, кабул ителгән карарның законлыгын тикшерү өчен прокуратурага җибәрә һәм башка бик күп эшләр. Көненә уртача аларның бүлеге 80 материал кабул итә. Кайбер көнне бу сан 150-гә дә җитә. Каждое дело оно само интересное, какие уж. Һәр эш үзенчә кызыклы. Нигездә наркотиклар буенча җинаятлар күп була. Шулай ук без тикшерү комитеты белән эшлибез. Безнең аша тикшерү комитеты кузгаткан җинаятларны исәпкә алып барабыз һәм барлык эшләрне без үзебезнең күңел аша үткәрәбез. Шул исәптән барлык авыр җинаятларны да безгә дә ул эшләр белән якыннан танышырга туры килә. Тоже уже знакомы с ними. Планлаштыру, анализлау, фаразлау, исәпкә алу һәм контроль. Барлык йөкләнгән бурычларны София Мәхсумова югары профессиональ дәрәҗәдә башкара һәм киләчәктә карьера үсешенә өметләнә. Әлмәттә безнең Заман фестиваленең зона этабының гала концерты узды. Ул укытучылар көнендә үтте. Тантанада иҗади эшләрне формалаштыруда педагоглар роленең мөһимлеген ассызыкладылар. Biz кичә бик каты тырыштык, ә бүген инде безнең тамашачылар өчен бик матур күрсәтергә дип уйлыйбыз. Быел «Наше время» безнең заман эшләүче яшьләр фестиваленең зона этаплары 4 октябрьдә старт алды. Әлмәттә ул 2 көн дәвамында узды. В
конкурс бик та уңышлы, біз һәр елны уже катнашабыз. И һәр елны монда килгән саен біз үзебезгә, менә үз зрительләрдән, жюрилардан үзебезгә энергия алып китәбез. И біз һәр елны менә шулай энергия алып, заряжаться итеп, ел буе эшләргә китәбез дә и тагын 2 айга конкурска киләбез. Зона этабының беренче көнендә 16 районның төрле оешма учреждение һәм предприятиеләре 60-тан артык чыгыш тәкъдим итте. Әлбәттә, сәхнәдә бик күңелле, бик матур кичерешләр алдык. Безнең өчен бу иҗат кешесенә үзеңне күрсәтер өчен бик әйбәт максат, минемчә. Үзебезне бик матур итеп күрсәтергә теләдек, тырыштык. Безнең номер шаян кызлар иде һәм без кызлар белән бер матур егетебезне бүлештек бер сәхнәдә. Фестиваль Татарстанда 12-нче мәртәбә үтә. Әлеге мәктәп аша 11 ел эчендә 11 мең кеше узган. Мисал өчен, Аксубайлылар инде 5-нче ел катнаша. Быел алар җир-анага рәхмәт белдерүче бию белән чыгыш ясый. Мы представляем отдел культуры Аксубаевского района. Без Аксубай районының мәдәният бүлеген тәкъдим итәбез. Безнең биюдә болан һәм кошкорт, аучылык һәм ерткычлар бар. Табигать анага рәхмәт турында номер. Дала нам такие дары. В нашем танце присутствуют и олени, и птицы, и охотничьи, и хищники. Вот такая благодарность матери природе. Безнең заман ачык республика телевизион иҗат фестивале эшче һөнәрләрне популярлаштыру, яшь белгечләрнең һөнәри һәм иҗади үз реализацияләнүенә шартлар тудыру буенча стратегик дәүләт бурычын тормышка ашыра. Этот фестиваль дает возможность Бу фестиваль эшләүче яшьләргә, сәләтле яшьләребезгә үзләрен чын йолдызлар итеп хис итәргә мөмкинлек бирә. Минемчә, бу чыннан да уникаль бөтен ил өчен менә дигән үрнәк. Эшләүче яшьләргә бирелә торган мөмкинлекләр һәм бу шартлар нәкъ бездә, безнең республикада тудырыла. Пример для всей страны. Те возможности, которые даются работающей молодежи, и эти условия создаются именно у нас, в нашей республике Татарстан. Мондый мәйданчыкта чыгыш ясап, шулай ук сәләтеңне күрсәтү мөмкинлеге профессиональ булмаган иҗади шәхесләр өчен аеруча мөһим дип үз тәэсирләре белән уртаклаша фестивальдә катнашучылар. Первое место в данной номинации завоевывает Рафаэль Хузин. Управление Татнефтегазпереработка. Мен бүген менә беренче тапкыр бу фестивальдә катнаштым. Һәм инде беренче катнашуымда беренче урын алдым. Мин шуңа бик шат. Һәм инде без хәзер ноябрьдә Казанга барачакбыз. Анда да җиңүләр яуларга дип тырышабыз. Залны тутырган тамашачылар алкышларга һәм соклануларга саранланмады. Катнашучыларның һәр чыгышы Нефтче мәдәният сараена җыелган тамашачыдан уңай кире элемтә кабул итте. 11-12 октябрьдә Яршаллыда, 18 һәм 19 Яшелүзәндә зональ этаплар узачак. Ә инде җиңүчеләр Казанда узачак, суперфиналда катнашачак. Лина Хәсәншина, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт көрәшчеләре республикабызның беренче президенты кубогы ярышларында җиңү яулады. 25 ел дәвамында яшь батырларга олы күләмгә юллама биргән абруйлы турнир 400-гә якын көрәшчене җыйды. Быел командалар арасында беренче урын яулаучылар белән Лина Хәсәншина аралашты. Актанышта Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев кубогына яшүсмерләр арасында көрәш турниры узды. Әлеге ярышларда Әлмәт Акбүре көрәш федерациясе командасы уңышлы чыгыш ясый. 25 ел үтә бу турнир. Без менә беренче мәртәбә яшьләр арасында 2008 һәм 2010 елгы балалар арасында менә быел Аллага шөкер беренче мәртәбә беренче урын алдык. Әлмәт командасы белән бу зур уңыш. Ул турнирда 50 команда очрашты үзара. 400-гә якын көрәшчеләр.
65 килограмм авырлыкта беренче урынны Кәләй авылында Фәнил Михажев җитәкчелегендә шөгыльләнүче Иван Целишев яулый. Спортчы 10 яшьтән шөгыльләнә. 3 ел дәвамында бер турнирда да җиңелми. Җиңүче исемен яуламаса да гел призлы урыннар ала. 26 по 28 сентября проходила... Президент кубогында беренче урынны алдым. Мин бик шат, чөнки бу югары категорияле ярышлар. Анда Татарстанның иң көчле көрәшчеләре килә. Бу көрәштә генә тукталмам. Так как на это соревнование высшей категории, туда приезжают самые сильные борцы из Татарстана. Но я не хочу останавливаться на этом и бороться дальше. Әлмәт Федерациясенең тренерлары җиңүгә ирешер өчен зур көч куя. Күп еллар дәвамында бердәм команда булып, үз эшләрен яратып башкаралар. Яшьләргә үрнәк булып торучы тренерларның берсе Руслан Нургалиев. Бик шат булып, бу белән кайттык. Үзенчәлекле ярыш бу, чөнки без Рузил Мөнәвирстә миндә шактан шайганнан үзебез ярышларда бик күп тапкыр көрәшкән кешеләр. Мин үзем менә 4 тапкыр бу ярышны 4 тапкыр чемпионы булган идем. Команда белән аталган юк иде. Әлмәт командасы күпме үзебезнең учениклар да шунда чемпион булып калдылар. Хасан Шарафаев, Раджабов Рубин, Симкишев Румиллер команда белән чемпион калган юк иде. Ничә еллар узгач, үзләренең укучылары белән шундый зур уңышка ирешүләре Әлмәт тренерлары өчен күптән көтелгән горурланырлык тарихи вакыйга. Спортны үстерүгә керткән зур өлешләре өчен көрәшчеләр Татнефть компаниясенә рәхмәтле. Күп еллар тырышкач, егетләр тырышкач, тренерларның ярдәме, инде безнең Татнефтькабызга бик зур рәхмәт. Безнең шундый сборлар оештырганга, безгә шундый шартлар тудырганга, без инде августның урталарыннан Азнакай шәһәрендә җыеннар ясап, 55 бала катнаштык, 4 тренер катнашты, һәм без җимешләрен татыдык, Аллаһка шөкер, без җиңү аладык. Әлмәттә елдан-ел милли көрәш белән шөгыльләнүче егетләр саны арта. Бүген район буенча аларның саны 300-гә җитә. Мирза Тахиров исемендәге беренче лицейда да көрәш түгәрәге ачылган. Киләсе айда безнең көрәшчеләр бу елгы 10нчы ярышларда катнашачак һәм елга нәтиҗәләр чыгарачак. Лина Хәсәншин, Рамил Бузартдинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.